Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Вәгъдә иткәнемчә, бүген мин сезне үсемлекләрнең яшел лабораторияләре булган яфракларын өйрәнүгә чакырам. Үсемлекләрдә яфраклар төп 3 функция башкара: фотосинтез, газлар алмашы һәм суны парга әйләндерү, транспирация. Бүген без яфракларның тышкы төзелеше хакында сөйләшербез. Яфракның төзелеше ни гаҗәп шактый катлаулы. Ул яфрак җәймәсеннән, саптан, яфрак төбеннән һәм төпчек яфраклардан тора. Яфрак җәймәсе яфракның җәенке, яссы өлеше. Ул төп ягыннан сапка күчә. Бу яфракның сабак сыман тарайган өлеше. Яфрак сабы үзенең торышын үзгәртә ала һәм үзе белән яфракны да яктыга бора. Сапның төбе турыдан-туры сабак һәм аның буынына тоташа. Яфрак сабының сыгылмалы булуы боз, кыйып яуган яңгыр, көчле җилнең яфракка тәэсирен киметә. Сапның төбендә төпчек яфраклар була. Алар яшел булырга яки имәндәге сыман элпәле, акациядәге кебек шәнечкеле булырга мөмкин. Төпчек яфрагы булмаган үсемлекләр дә бар. Мәсәлән, инҗе чәчәк, сукыр кычыткан һәм башкалар. Яфраклары сапта утырмаган үсемлекләр дә бар. Бу очракта яфрак җәймәсе яфрак төбенә күчә һәм сабакка бергә. Мондый яфраклар утырма яфрак дип атала. Сабы булган яфракларны саплы яфрак диләр. Сапсыз яфракларның төбе сабакны әйләндереп алып, яфрак җиңсәсен хасил итәргә дә мөмкин. Мондый яфрак җиңсәле яфрак дип атала. Моны кукуруз, бодай, кишер яки башка үсемлекләрдә күреп була. Әгәр сапта бер генә яфрак җәймәсе утырса, бу гади яфрак. Сирень, кайын, имәндә гади яфраклар. Бер сапта берничә яфрак җәймәсе утырса, бу катлаулы яфрак була. Корыч агач, миләш һәм гөләптә катлаулы яфраклар. Катлаулы яфраклар төрле булырга мөмкин. Кайын җиләгендә эчәрле катлаулы яфрак, ат кәстәнәсендә бармак сыман катлаулы яфрак. Миләштә каурый сыман катлаулы яфрак була. Яфрак җәймәләренең төзелешенә күз салыйк. Яфрак җәймәсе төрле формада булырга мөмкин. Төп формалар: түгәрәк, эчпочмак, эллиптик, озынча, овал, әйләнгән йомырка формасы, ланцет, сызыкча, көрәк сыман, йөрәк сыман, тәңкәле, энәле, урак сыман һәм башкалар. Яфрак җәймәсе формаларының башка төрле классификацияләре дә бар. Яфрак җәймәләре читләре формасы белән дә аерылып тора. Мәсәлән, сирень яфрагыныкы бөтен читле, алмагач яфрагыныкы тешле читле, кычытканның пычкы читле, будраның каяу читле, усакның батынкы читле яфрак җәймәсе була. Әгәр яфрак җәймәсен өске ягыннан карасак, аның төрле юнәлештә сеңерчәләр белән кисәкләнгән булуын күрербез. Кычыткан яфрагына күз салыйк. Бер сеңерчә юанрак һәм ул уртадан уза. Бу төп сеңерчә. Аннан нечкәрәк ян сеңерчәләр тарала. Моны каурый сыман сеңерчәләнү дип атыйлар. Рәңгедә бармак сыман сеңерчәләнү. Азмы-күпме охшаш берничә сеңерчә сапка җыелган һәм яфрак җәймәсенә җилпәзә сыман таралган. Эре сеңерчәләр бодай яфрагындагы кебек урнашса, бу параллель сеңерчәләнү дип атала. Энҗе чәчәк яки бака яфрагында үзәк сеңерчәдән калганнары дуга булып бөгелгән. Бу дуга сыман сеңерчәләнү була. Каурый сыман һәм бармак сыман сеңерчәләнүне икенче төрле шелтәр сыман сеңерчәләнү дип тә атыйлар. Ул ике өлешле үсемлекләргә хас. Параллель һәм дуга сыман сеңерчәләнү бер өлешле үсемлекләрдә очрый. Яфракның тышкы төзелешенә багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам.